Тормышта чебенне дә рәнҗетмәс кеше була торып, сәхнәдә явыз геройны ничек уйнарга? Сиңа 16 яшь кенә булып та, әби ролен ничек уйнарга? Балакайларым, инде үсеп тә җиткән. Реквизит булмаган хәлдә сәхнәдән сабан туй күренешен ничек күрсәтергә? Камилләшергә, ышанырга, мәҗбүр итәргә. Актер реквизит белән уйнамый. Актер синең күз аллавың белән уйный. Бер караш, бер хәрәкәт һәм бер аваз белән генә дә тамашачыга никадәр тәэсир итеп булуын аңлыйсызмы? Очу һәм галәм киңлекләрен тою өчен сиңа космоска чыгу кирәкми. Үз оркестрыңны уйнату өчен консерватория тәмамлау да мәҗбүри түгел. Хәтта ишекне ачу өчен сиңа ишек кирәкми. Сәхнәдә син теләсә нинди була аласың. Улы кеше, бала булу, елау, көлү. Театрда ниндидер роль уйнарга өйрәнмисең. Син төрле булырга өйрәнәсең. Театр сиңа төрле дөньялар ишекләреннән ачкыч бирә.